لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهديه الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير، والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين وعلى من تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. ثم أما بعد، يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. Бөтен дөньяны, бөтен галәмнәрне үзенең кодрәте белән барлыкка китереп, үзенең рәхмәте белән тәрбияләп, иксез-чиксез ризыкларны, нигъмәтләрне биреп, тәрбия кылып торучы Раббыбыз Аллаһ субханаһу ва тәгаләгә чын күңелләребездән әйтеп торган хәмд сәнәләребез, мактауларыбыз һәр вакытта булып торса иде. Сөекле пәйгамбәребез Мухаммад саллаллаһу алейхи ва сәлләмгә күңелләребезнең түреннән чыккан салаватларыбыз һәм сәламнәребез ирешеп торса иде. Аллаһ субханаһу ва тәгалә китабы Коръәндә бәндәләренә мөрәҗәгать итеп, «Мән заллази юкридуллаһа кардан хасанан фаюдаифаху лаху адгафан касира» дип мөрәҗәгать итә. «Мән заллази» бармы шундый кеше юкридуллаһа кардан хасана, Аллаһ Тәгаләгә ди күркәм рәвештә бурычка биреп торучы. Күркәм рәвештә изге ният белән бурычка биреп торучы бармы? Шул вакытта ди Аллаһ Раббыбыз, мин анарга ди ул бурычын кире кайтарган вакытта арттырып, бик күп мәртәбәләр арттырып кайтарачакмын ди. Арттырып, арттырып кайтарачакмын. Әгәр дә берәү миңа ди бурычка бирсә ди. Нинди бурыч турында сүз бара? Аллаһ Тәгалә кешенең бирә торган акчасына, садакасына мохтаҗ дигән сүзме? Әлбәттә, һич юк. Аллаһ Тәгаләгә бер нәрсә дә кирәкми. Ләкин Аллаһ Тәгалә күркәм рәвештә, әгәр дә миңа минем ризалыгымны өмет иткән хәлдә генә, ихлас күңелегездән ди, садака бирсәгез ди. Ихлас. Ягъни Аллаһ ризалыгы өчен генә. Монда горурлык булырга да тиешле түгел. Монда хуҗб дигән сүз, үзеңә үзең исең китү. Менә бит мин нинди яхшылыклар эшлим дип уйлау. Минем инде болай булса, гамәл дәфтәремә изгелекләр күп языла инде. Болай булса мин котылам инде дип уйлау. Менә болар җәмәгать кешене боза торган әйберләр. Яки тәкәбберлек белән, яки садака биргән вакытта рәнҗетеп бирү. Мин сиңа биргән идем. Мин сиңа теге вакытта булышкан идем дип әйтеп исенә төшерү. Биргән вакытта мактану. Менә бу җәмәгать шушы күркәмлекне юкка чыгара. Хәсәнән мән юкриду мән әлләзи юкридуллаһа кардан кард җәмәгать кард ул бурыч. Хәсәнән күркәм рәвештә бурычка бирегез ди. Шушы аятны ишеткәннән соң яһүдләр Мәдинәдә яши торган яһүдләр Әйткәннәр, Сезнең Раббыгыз фәкыйрьлеккә төшкән ахрысы, бурычка акча сорый, дип. Яһүдләр шушылай мыскыллаганнар. Пәйгамбәребезне дә һәм мөселманнарны да сезнең Раббыгыз фәкыйрь, бурычка акча сорый, аннары тагын әле арттырып бирәм. Үзе рибаны да тыйган, Под процент бирүне тыйган, үзе процентлар белән кайтарам дип әйтә, дип әйтеп мыскыллаганнар шушылай. Аллаһ субханаху ва таалагә шушы вакытта аят иңә. Лакад самиа قول الذين قالوا إن الله فقير ونحن أغنياء. Без бай, Аллаһ Тәгалә фәкыйрь дип әйткәннәрне без ишет, Аллаһ Тәгалә ишетте ди. Аллаһ Тәгалә ишет. Аның күплегендә яки әзлегендә әһәмият бик бай булган кеше әз бирсен дигән сүзне дә аңлатмый. Ләкин җәмәгать Аллаһ Тәгалә шушындый садаканы, үзенең ризалыгы өчен дигән садаканы шушыны кабул итә. Иллә мәгәр аның ризалыгын теләп бирелгән садака булса гына. Әгәр дә кешенең күңелендә бая әйткәнчә горурлык, мактану, минминлек, мине мактасыннар дигән ният булса һәм мактанып бирсә, һәм шушылай ук аннары сөйләп бирсә, һәм үзен инде котылдым дип уйлый торганнардан булса, бу вакытта җәмәгать аның садакасын Аллаһ Тәгалә кабул итмәскә мөмкин. Чөнки Аллаһ Тәгалә безнең калебебезгә карый. Вәмә умиру илля лиябудуллаһа мухлисина ләһуддин. Аллаһ Тәгалә әйтә, Мин аларга һичбер нәрсә дә әмер итмәдем. Әмер иттем миңа ихлас рәвештә гыйбадәт кылырга. Ә садака бирү ул җәмәгать ихласлыкны таләп итә торган гыйбадәт. Аллаһ Тәгалә бер нәрсәгә дә мохтаҗ түгел. Ләкин кешенең нинди ният белән шушы гамәлне кылганына карап кабул итә. Ә кемнәрдән кабул итә? Иннәмә ятәкаббалуллаһу минәл муттакин. Дөреслектә Аллаһ Тәгалә тәкъва булганнардан кабул итә. Ә тәкъва кеше җәмәгать ул мухлис, ул ихласлы була. Җәмәгать табигыйннардан булган Әхмәд ибн Мискин сәхабәләрне күреп, сәхабәләргә ияргән кешеләргә табигыйн диябез. Әхмәд ибн Мискин дигән кеше үзе белән булган хәлне язып калдырган. Җәмәгать бу кыйсса бик гыйбрәтле. Без менә шушы кыйссаны тыңлаган вакытыбызда шушы кеше урынына үзебезне куеп, үзебезне аның урынына куеп, гыйбрәтләнеп утырырга тиешлебез. Мин шушы кеше урынында булсам, ничек булыр иде икән дип. Үзе турында әйтә, Мине, ди, Аллаһ Тәгалә бик каты фәкыйрьлек белән сынады, ди. Фәкыйрь. Берничә көн, ди, хатыным һәм кечкенә балам авызыбызга ризык алганыбыз булмады, ди. Ризык чәйнәргә бер нәрсә дә юк иде, ди. Өебездә, ди, таш та агач. Хәтта, ди, мин уйладым, ди. Өйдә йөри торган күселәр шикелле, ичмаса агач та кимерә алмыйм. Күсе булган булсам, ичмаса агач кимергән булыр идем, дип әйттем, ди. Җәмәгать, без үзебезнең хәлләребезне хәзер күз алдына китерергә тиешлебез. Нинди заманда, нинди бәрәкәтле тормышта яшәгәнебезне. Уйлый-уйлый шундый фикергә килдем, ди, өйне сатмыйча булмас, агачны ашап булмас булуын да, ләкин агачны сатып була, шушы сатып, өй саткан акчага гаиләмне ачтан үтермәскә кирәк дип уйладым, ди. Чыгып киттем урамга, ди. Ягъни, өемне сатучы, алучы кеше эзләп. Юлыма, ди, очрады, ди, дустым, ди, Әбу Наср, балыкчы. Мин анардан, ди, бераз бурычка биреп тор әле миңа акча яки ризык, кире кайтарыр идем өемне саткынчыга кадәр, дип сорадым, ди. Ул миңа, ди, бер тиенчек бирде, ди. Тиенчек эчендә, ди, ике күмәч. Берсе итле, икенчесендә хәлвә, ди. Менә шушыны өеңә алып кайтып ашат, дип әйтте, ди. Гаиләңә ашат, дип әйтте. Бик шатланып өемә кайтып барганда, ди, юлыма очрады бер хатын, ди. Янында кечкенә баласы, ди. Хәер сорашып утыралар, ди. Минем кулымдагы, ди, шушы күмәчләрне күреп, хатын, ди, күз яшьләре белән, ди, Алла хакы өчен шушы баламны, ятим баламны, әтисе булмаган инде, ире булмаган, шушы баламны ач калдырма, шушы күмәчләреңне бирсәң иде шушы балама, ачка үтермәсәң иде, дип сорады, ди. Өемдә, ди, күз алдына китердем, ди, шушы кеше әйтә, өемдә, ди, ач хатыным белән балам утыра, ди. Ләкин, ди, мин шушы вакытта күз алдына китердем, ди, Аллаһ Тәгалә җәннәтне каршыма китереп бастырды, дип уйладым, ди, шушы вакытта, ди. Менә җәннәт дип уйладым, ди. Һәм шушы вакытта, ди, шушы хатынның баласы минем күзләремә, ди, шушындый караш белән карады, ди, мин аны мәңге онытасым юк, ди. Кулымдагы шушы ике көмешне, ди, хатынга суздым, ди. Баласына бирде, ди. Бала шушы, ди, хатынның күзләреннән яшьләр бәреп чыкты, ди. Валлаһи дип әйттем, ди. Минем үземнең дә өемдә ашарга ризык юк. Әгәр дә мин булдыра алсам, сезне урнаштырыр идем бер өйгә, сезгә булышыр идем, ләкин минем бер тиен дә акчам юк дип әйттем, ди. Бик шатланып калдылар, ди. Шул вакытта, ди, бала, ди, шушы бала, шундый елмаю белән елмайды, ди, шатланып. Ул елмаю күз алдымнан китми, ди. Кайттым өйгә, бер нәрсә дә юк. Ризыгын, кулындагы ризыгын, соңгы ризыгын бирде шушы ятим бала белән шушы хатынга, тол хатынга бирде. Өемнең стенасына аркамны сөяп утырдым, ди, нәрсә эшләргә икән дип әйтеп, ди. Нәрсә эшли алам? Шул вакытта бая гына әле шушы ике көмәчне биргән Әбу Наср моның янына очып килгән шикелле килә. Очкан кебек килә иде, ди, үзе шатланган, ди. Әй, Әхмәт, дип әйтте, ди. Нишләп монда утырасың? Синең өеңә байлык килде, син монда утырасың, дип әйтте, ди. Субханалла, нинди байлык, дип әйттем, ди. Бер кеше килде синең яныңа. Нинди кеше ул? Моннан 30 ел элек синең әтиеңнән эш башлар өчен, сәүдә эшләрен башлар өчен акча алган булган. Эше барып чыкмаган. Басрадан Хурасан дигән җиргә киткән, шушында эше җайланып киткән дә, шуннан соң эше бик алга китеп баеганнан соң шушы бурычны кайтарырга килгән. Һәм әтиең биргән акчага эшләгән бөтен байлыкны анарга тигән өлешне алып килгән, өеңдә байлык дип әйтте. Өенә кергәч, ул аларга бер янчык алтын бирә. Менә әтиең биргән акча, менә әтиең биргән акчадан кергән шушы өлешләр сиңа дип. Җәмәгать бу кешенең шатлыгы. Карагыз, Аллаһ субханаһу ва тааля әйтә: "Мин заллази юкридуллаһа кардан хасанан фаюдагыфаху лаху адаафан касира". Әгәр берәү, ди, Аллаһның ризалыгы өчен күркәм анарга бурыч бирсә, ди, садака бирсә, ул анарга бик күп мәртәбәләр, күп, күп тапкыр арттырып кайтарыр, дип әйтә. Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә берничә урында әйтә Коръәндә. Шушы күмәчне биргәннән соң, үзенә дә калдырмыйча, хатынына һәм балаларына да калдырмаган хәлдә биргәннән соң, өенә Аллаһ Тәгалә ничәмә-ничә тапкыр арттырылган байлыкны бирә. Шуннан соң, ди, беренчедән теге хатынга ди булыштым, ди. Анарга өй алдым, ди. Анда урнаштырдым, ди. Анда, ди, ай саен, ди, анарга түләп тордым аннары пенсия сыман. Сәүдә эшемне башлап җибәрдем, ди, һәм шуннан соң, ди, үзем баеп китеп, садака бирә башладым, ди. Бер биргән вакытта, ди, 100 алтын бирә идем, ди. Биргән саен, ди, шатлана идем, ди. Мин хәзер изгеләрдән булдым инде, дип әйтеп, ди. Бер караганда хакы да бар җәмәгать шулай итергә кебек. Шатландым, ди, гаҗәпләндем, ди, үземә, ди. Һәм бер заманны шушылай садакалар биреп, сәүдә белән шөгыльләнеп, гыйбадәт кылып яшәгән вакытында бер заманны ятып төш күрә. Төшемдә, ди, кыямәт купкан, ди. Кешеләр, ди, гәүдәләре зур, ди, һәм өсләренә, ди, үзләренең, ди, кылган гамәлләрен, ди, күтәреп баралар, ди. Шул вакытта, ди, куелды мизан, ди. Минем, ди, изгелекләремне һәм гөнаһларымны үлчи башлагач, минем, ди, гөнаһларым, ди, басты, ди. Китереп куялар, ди, минем, ди, йөзәр алтын биргән садакаларымны. Җиңел. Изгелек, изгелекләрем, шушы изгелекләрем гөнаһларымнан авыррак түгел, ди, басмый, ди, үлчәүнең, ди, тәлинкәсе басмый. Тагын китерәләр шушы алтыннарымны. Җиңел. Һәлак булдым дип уйладым, ди. Китерделәр ди ике күмәчне, ди. Минем шушы алтыннарым да ярдәм итмәгәч, шушы күмәчләрнең нинди файдасы булсын инде дип уйлап торган вакытта ди күмәчләр басты. Менә җәмәгать, бу күркәм садака дип атала. Үзенә дә калдырмыйча, Аллаһ ризалыгын өмет итеп, ул бит уйлады, җәннәт бакчасы төште дип. Җәннәт капкасы ачылган сыман дип уйладым ди. Көмәчләрен басты ди. Көмәчләрне куйганнан соң ди тигезләште ди. Гөнаһлар белән саваплар тигезләште. Бер нәрсә дә калмадымы бу бәндәнең дигән тавыш килде, ди. Бар әле, дип әйтте, ди. Шушы хатынның күз яшьләрен, дип куйдылар. Шатланып әйткән, шатланып, шатлыктан чыккан күз яшьләрен куйдылар, ди. Изгелекләрем, ди, тагын авырайды, ди. Шушы баланың, ди, елмаюын куштылар, ди. Менә җәмәгать, кешене шатландыру, Кешенең күңеленә шатлык кертеп. Хайрун нас әнфәухум линнас. Кешеләрнең иң хәерлесе, кешеләрнең күңеленә шатлык кертүче. Шул вакытта изгелекләрем авырайды, гөнаһларым ди өскә күтәрелде ди, изгелекләрем басты ди, авыр булды ди. Шул вакытта тавыш ишеттем ди. Котылды бу бәндә, котылды бу бәндә дип. Шуңа күрә, җәмәгать, бу кыйссаны Әхмәд ибн Мискин үзе язып калдыра, шушы гыйбрәтле кыйссаны. Үзенең күргән төшен сөйли. Һәм нинди садака коткарганлыгын әйтеп калдырган. Нинди садака коткара адәм баласын? Иллә мәгәр Аллаһ Тәгаләнең ризалыгын гына өмет итеп, Аллаһ Тәгаләнең рәхмәтен генә теләгән кеше бүтән берәүнең дә рәхмәтен, берәүнең дә мактавын теләмәгән хәлдә бирсә һәм үзе дә гаҗәпләнмәсен үз-үзенә, Карале, мин ничек юмарт бит, дип әйтеп. Карале, мин нинди изгелекләр эшлим бит. Болай булча, булса, изгелек дәфтәремә инде минем күп изгелекләр язылыр. Мин котылмасам, тагын кем котылыр инде? Дип уйламасын. Чөнки күп кешеләр шулай уйлый. Биш вакыт намаз укыйм, җомгага йөрим, Коръәндә укыйм, садакаларда бирәм, мин котылам инде. Тагын кем котылса, мин котылмыйча, дип уйларга мөмкин. Юк бит, юк, җәмәгать. Өметләнергә кирәк һәм шул ук вакытта куркырга кирәк. Кабул булды микән дип әйтеп, Пәйгамбәребез саллаллаһу галәйһи вә сәлләм Гайшә анабызга, радияллаһу анһа, ничек итеп иттереп аңлата, Гайшә сораганнан соң, болар Аллаһ Тәгалә биргәнне садака итеп бирәләр дә, ягъни изге гамәлләрне кылалар да, аннан соң алар куркалар. Болар нәрсә, зина кылучылар, урлаучылар мәллә? Шуның өчен гөнаһлар өчен куркалармы? Дип сорагач, юк, ди, әй Гайшә, ди, алар, ди, Аллаһ ризалыгы өчен садаканы бирәләр дә, аннары кабул итте микән Аллаһ Тәгалә дип куркалар, ди. Менә кешенең, җәмәгать, садака биргәннән соң курку булырга тиешле. Кабул итте микән Аллаһ Тәгалә шушы садакамны дип. Чөнки кабул булган гамәлдән дә, кабул булган гыйбадәттән дә хәерлерәк гыйбадәт юк Аллаһ Тәгалә каршысында. Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә һәрбарчаларыбызга да хәерле, файдалы, изге гамәлләр белән баетылган гомерләр насыйп итсә иде. أقول قولي هذا وأستغفر الله ولكم ولسائر المؤمنين واستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما كثيرا. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله الجليل العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. وأقيموا الصلاة.